кабул итү һәм дәваланырга ымтылу ширдән орануга бер адым дип әйтә дөнья күләм танылган испан язучысы Мигель де Сервантес. Коронавирус пандемиясы барлык өлкәләрне дә диярлек кулачлап алды. Әмма барлыкка килгән вазгыять белем бирүнең башка мөмкинлекләрен ачты. Укытуның яңа ысуллары турында алдагы минутларда. Исәнмесез, бу белем дөньясы бүгенге чыгарылышыбызда. Укуга зыян китерми торган каникуллар коронавирус пандемиясы сәбәпле Татарстанда укыту процессы ничек оештырылачак? Иң уңганнары Казанда ел укытучысы бәйгесе ничек узды? Песи балалары һәм гитарга кушылып җырлау, студентлар һәм мөгаллимнәр дөньядагы хәлләрне ничек кабул итә? 850 миллионнан артык укучы һәм студент мәктәп һәм университетка йөрүне калдырып торырга мәҗбүр. Бу барлык белем алучыларның яртысы диярлек. Сәбәбе коронавирус пандемиясы. Бу хакта рәсми рәвештә ЮНЕСКО хәбәр итә. 100дән артык ил мәктәпкә йөрүне гомумән тыйды. Россиядә коронавирусның иң авыр чоры 3нче чирек ахырына туры килде. Һәм илнең төрле төбәкләрендә балаларны вакытыннан алда каникулларга җибәрделәр, яисә ирекле уку режимына күчерделәр. Иң беренче булып әлеге режимга Мәскәү укучылары күчте, аннары башка төбәкләрдә кушылды. Шул исәптән Татарстанда. Әмма каникуллар укытучыларның һәм мәктәпләрнең иң кызу вакытына үрелде. Барлык белем бирү йортларына укытуның яңа алымнарын үзләштерергә туры килде. Ямансыз яхшы булмый диләр. Мәгариф өлкәсенең чын мәгънәсендә мобиль булуы турында хәбәрчебез Мәрсилә Искәндәрова. Практически все учебные заведения они распределены по своей принадлежности. 18 март көнне Татарстан мәгариф һәм фән министры Рафис Борханов журналистларны түгәрәк өстәлгә җыйды. Коронавирус сәбәпле укыту программалары дистанцион форматка күчүе хакында хәбәр итте. Әлеге система белем бирүгә зыян китермәячәк, барлык дәресләр дә тиешле дәрәҗәдә уздырылачак дип вәгъдә бирде министр. 19 март көнне Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов Казанның 131-нче лицейында булып дистанцион уку системасы белән танышты. Уку классларында булып Яндексның инглиз теле, геометрия, информатика һәм өстәмә белем бирү буенча читтән торып дәресләр барышын күзәтте. Онлайн платформалардан тыш укытучылар шулай ук төрле мессенджерлар һәм электрон почта кулланалар. Алар ярдәмендә аерым алганда балалар иешләрен алалар. Привет. 23 март көнне Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов Казан Федераль университетының филология һәм мәдәният ара багланышлар институтында булып, вузның дистанцион укуга күчүенең әзерлеген бәяләде. КФУ ректоры Илшат Гафуров әйтүенчә, бүгенге көндә электрон мәгълүмати белем бирү мөхитендә 12383 дисциплина бар, ягъни 561 белем бирү программасы гомуми санның 88%-ын тәшкил итә. Шулай ук 23 мартта Әтнә авыл хуҗалыгы техникумында дистанцион уку форматы белән Татарстан мәгариф һәм фән министры Рафис Борханов танышты. Укытучыларга кайбер дәресләрне алдан видеоязма форматында яздырып, студентларга җибәрергә тәкъдим итте. Минем менә бер сорау бар иде. Фән нормында хәзер карарга кирәк инде. Синең дәфтәрдә бар бит, безнең шулай бит берәмлек әйләнә. Дистанцион рәвештә дәресне биреп була, ләкин инде бу бик зур көч сорый. Тырышабыз, балалар да үзләренең аңлаганнарын безгә инде җавап рәвешендә биреп күрсәтәләр. Әтнә техникумында барлыгы 460 студент белем ала. 7 студентта гомумән гаджетлар юк икән. Алар хәзерге вакытта укытучы белән элемтәгә керә алмыйлар. Министр шушы сорауны хәл итү юлларын табырга вәгъдә бирде. Студентлар арасында интернет ялганмаган авылларда яшәүчеләр дә бар. Алар белән индивидуаль эш итәргә планлаштырабыз, аерым график белән техникумга чакырачакбыз дип сөйләде директорлары Резида Гарипова. Дистанцион укуга күчер алдыннан без һәрбер группадагы һәрбер студентның башта мөмкинлекләрен белеп чыктык. Өйләрендә компьютер бармы, интернет бармы, WhatsApp'ка ялганганмы телефоннары. Менә шуннан чыгып укуны оештырдык. Әтнә урта белем бирү мәктәбендә укучыларга язгы каникул төгәлләнүгә инде программа әзерлиләр. Аларга дистанцион формада укытуны оештыру өчен Открытая школа онлайн платформасы ярдәмгә килгән. Әлеге онлайн платформа системасы безгә инде дистанцион
укытуны оештыруга бик нык ярдәме тияр дип өметләнеп калабыз. Чөнки әлеге система рәвешендә без укучыларга дәресләрне тәкъдим итә алабыз, аларга төрле тренажер эшләрен тәкъдим итә алабыз. Эшләргә тырышабыз инде бином ресурслары белән, шулай ук интернетта булган барлык ресурсларны, чөнки бөтен ресурслар хәзер ачылды, ВПР-га әзерлек, ОГА әзерлек, ЕГЭ әзерлек ресурслары, барлык шушы ресурсларны кулланып эш итәргә тырышабыз. Һәрбер колледжга, һәрбер мәктәпкә, зур мәктәпләргә инде анда керергә тырышабыз, чөнки бу мәсьәлә барыбыз өчен дә инде беренче тапкыр шушы рәвештә төшә, чөнки 100% баланы мәктәптә, колледжларда, вузларда без инде менә шу дистанцион укыту белән хәзер шөгыльләндерергә тиеш. Татарстан мәгариф һәм фән министры Рафис Бирханов һәр көнне төрле районнардагы колледжларда, зур мәктәпләрдә дистанцион уку тәртибе белән танышачак. Шулай да пандемия һөнәри бәйрәмнәр һәм бәйгеләрне онытырга сәбәп түгел. Күптән түгел Казанда узган ел укытучысы шәһәр бәйгесенең финалын искә төшереп үтик. Елдан-ел конкурста катнашучыларның саны арта бара. Быел 500-дән артык мөгаллим чарада катнашу теләген белдерде. Район этапларын уңышлы гына узып, шәһәр этабына 78 укытучы чыкты. Иң яшь педагогка 21, иң өлкәненә 73 яшь. Бәйге сынаулары нәтиҗәләре буенча Киров районының 4-нче гимназия интернатының рус теле һәм әдәбияты укытучысы Анна Ихсанова җиңү яулады. Ул республика этабында Казан тонын яклаячак. Җиңүче белән Гөлфия Гыбайдуллина танышып кайтты. Огромное удовольствие быть среди вас, огромное удовольствие поздравлять вас. Тантана шәһәребез мэры Илсур Метшин сәламләве белән башланып китте. Әлеге чарада шатлыклы йөзләрне күрү, җиңүчеләрне тәбрикләү үзе бер рәхәтлек ди ул. Һәм үз чиратында барлык катнашучыларга да рәхмәт сүзләрен җиткерде. Очень важный конкурс. Бик мөһим конкурс. Без аны ел сайын үткәрәбез. Елдан-ел катнашучыларның саны сөендерә һәм иң мөһиме яшь үзенчәлекләре. Мәсәлән, иң яшь катнашучыга 21 яшь булса, ә иң өлкәненә 73 яшь. Безнең өлкән буыныбызның хөрмәтле ветераннары үз тәҗрибәләрен яшьләргә тапшырулары бик мөһим. Ир-атларның да күп булуы куандыра. Шәһәр башлыгы булып эшли башлавыбызны бик яхшы хәтерлим. Ул вакытларда без һәр ир-ат укытучыга сөенә идек. Ел укытучысы конкурсына сынаулар барлыгы 3 турда үткән. Беренче тур интернет-ресурслар кысаларында уздырылган, ягъни әлеге сынаулар читтән торып алып барылган. Икенче турда исә катнашучыларны төрле биремнәр көткән. Беренчесе уку дәресе, аның кысаларында конкурсантларның һәркайсы таныш булмаган укучылар белән ачык дәрес үткәргәннәр. Бу хис-кичерешләр әлбәттә иң байыдыр. Чөнки бу ел укытучысы 2020 ел минем өчен бик истәлекле ел булды. Минем бу конкурста инде катнашканым бар иде, әле ул вакытта яшьрәк идем. Хәзер инде мин тәҗрибәле укытучы буларак катнаштым. Әлбәттә, ул миңа бик зур тәҗрибә, үзем шикелле коллегаларым белән танышып, тәҗрибә уртаклашу бирде. Өченче турда исә инде конкурсның финалистлары катнашкан. Имгаклау чыгышының мастер-классында конкурсантлар үзләренең коммуникатив культурасын һәм тикшеренү компетентлыгын күрсәткәннәр. Һәм шул ук вакытта катнашучылар түгәрәк стель форматында мәгарифнең актуаль мәсьәләләре буенча үз фикерләрен дә белдергәннәр. Конечно, это определенный опыт. Бу билгеле бер тәҗрибә, глобаль тәҗрибә. Конкурстан соң син бөтенләй башка кешегә әйләнәсең, күпкә компетентлырак буласың. Мин һәркемгә дә шушы конкурста катнашырга тәкъдим итәм, чөнки бу һөнәри үсеш ноктасы, ә һөнәри камилләшүдән башка үсеш мөмкин түгел. Жюри әгъзалары Казан шәһәренең югары уку йортлары вәкилләре, фән кандидатлары һәм докторлары, узган еллардагы ел укытучысы номинациясе җиңүчеләре. Кагыйдәләр буенча конкурс программасында катнашу өчен эш стажы эзлексез 5 елдан да ким булмаган педагоглар гына рөхсәт ителә. Бары тик педагогик дебют номинациясендә катнашучылар гына искәрмә була ала. Фән белән кызыксындыру бу очракта укытучының шәхесенә бәйле. Әгәр дә укучыларың белән уртак тел табып, аларга кызык булган, алар өчен актуаль булган нәрсәләрне күздә тотып, дәресләрне оештырсаң, шиксез укучылар белән уртак тел табу авыр түгел һәм алар укытучының үзен яраткан, хөрмәт иткән кебек, аның дәресләрендә, ул өйрәткән дәресләрне дә теләп өйрәнәләр. Конкурсның барлык этаплары да алар шул көнендә генә билгеле була, темалар билгеле була һәм шуңа күрә төннәр буе, көннәр буе команда белән бергә нидер фикерләр туплап, яңа идеяларга килеп, дәрестән тыш чараларны әзерләргә туры килде. Һәм әлбәттә бу укытучы өчен бик зур үзгәреш, бик зур үсеш булып тора. Үзенең чыннан да алдан белмәгән нидер
ресурсларын күрә башлый, белемнәрен күрә башлый. Шулай итеп, укытучы нидер яңа дәрәҗәгә үсеп китә. Быелгы конкурста барлыгы 500-гә якын кеше катнашкан. Аерым алганда шәһәр этабы конкурсында Казанның 72 белем бирү оешмасыннан барлыгы 78 педагог көч сынашкан. Конкурсантларның уртача яше 42, ә иң өлкән катнашучыга 73 яшь. Яңа коронавирус темасы интернетны басып алды. Ул хәзер вирус белән кайный. Берәүләр борчылып утырган вакытта, икенчеләре шелтәр кулланучыларының кәефләрен күтәрә. Мөгаллимнәр һәм студентлар да читтә калмый. Интернет дөньясында тагын нинди кызыклы яңалыклар бар? Традицион рубрикада Нияз Рахман. Сәлем дуслар, соңгы арада интернет бик каты шаулый. Коронавирус, читтән торып уку турында сөйләшүләр, каникуллар һәм төрле акциялар мәктәп темасында читтә калдырмый. Бу сез сагынып үткән кызыклы тәнәфес рубрикасы, димәк интернеттагы иң кызыклы яңалыклар хакында алдагы минутларда. Коронавирус дигән афәт дөньяны аякка бастырды. Югары уку йортлары, мәктәпләр читтән торып укырга әзерләнә. Бу уңайдан интернет кызыклы киңәшләр белән шаккаттыра. Санкт-Петербург вузларының берсендә белем алучы студентлар менә шушындый открыткалар чыгарганнар. Әлеге псиләр ярдәмендә алар коронавирус тирәсендә булган ялган хәбәр белән көрәшмәкче. Барлыгы шундый 12 рәсем, кызыклы һәм файдалы булырга тиеш оештыручылар. Бу Миссури университеты укытучысы Майкл Брунинык яман вирус аркасында читтән торып укыту турындагы хәбәр аңа кулына гитара алырга мәҗбүр итә. Укытучыларга бу бик авырдан бирелә ди Майкл, һәм үз кичерешләрен шушындый ук җырга сала. Чөнки мин гаджетлар белән дус түгел, ничек читтән торып дәрес алып барачагымны күз алдына да китерә алмыйм ди ул әлеге җырында. Интернетта башка темаларда юк түгел. Мурманск өлкәсенең мәгариф бүлеге башлыгы Анна Головина хейтерлар корбанына әверелә. Шунда ки, яңа гына бу эшкә керешкән җитәкче робототехника буенча чараларның берсендә үзенең Instagram битенә пост илеп куя. Ләкин министр шулкадәр ашыккан күрәсен, хәтта фотоларын да карап тормый. Ләкин моны аның битенә язылучылар күрә. Баксаң, мәгариф министры бу постта 5 ката җибәргән икән. Күпмедер вакыттан ул аңлатма бирә. Мин технар, физика һәм математика белгече ди ул. Фото табучыларга хәтта рәхмәт әйтә. Шәп министр бит, Ознакомьтесь, пожалуйста, с трудами Карамзина. Башкортстан мәктәпләрендә кесә телефоннары белән көрәшкә Ради Хабиров үзе тотына. Республика башлыгы гаджетлар балаларның игътибарын укудан читкә юнәлтә дип саный. Телефонда утыру, шулай ук укыту нәтиҗәләренә дә искәре йогынты ясый ди Ради Хабиров. Хәзер республикада смартфонсыз мәктәп дигән проектын тормышка ашырырга җыеналар. Дәрес алдына укучылар кесә телефоннарын укытучыга тапшырачак. Кирәк булганда тәнәфесләрдә генә куллана алачаклар имеш. Бери и телефон, и наушники. Әйдәгез хәзер Казанга әйләнеп кайтыйк. Быел башкалы мәктәпләрендә фондоматлар барлыкка килде. Аларны 20 уку йортында урнаштырдылар. Укучылар пластик шешәләр һәм алюмин банкаларны шул аппаратка тапшыра. Ул исә үз чиратында махсус баллар туплап, бүләк үтәргә мөмкинлек бирә. Фондоматларны балалар бик тиз үз итә. Инде барлыгы 150 мең пэт шешәләр һәм 20 мең алюмин банкалар тапшырыла. Авырлыгы 4 тонна булган. Мәктәп укучыларын шул кадәр кызыксындыра ки, әлеге конкурс хәтта күпләп бал җыйганнар, аны интернетта сата ук башлаганнар. Менә бит фондоматлар табигатьне саклаучыларны гына түгел, кечкенәдән эшмәкәр булырга да әзерле икән. Бүгенге безнең рубрикада менә шулар иде. Очрашырбыз. Безнең социаль челтәрләрдә аккаунтлар барлыгын онытмагыз. Хәзер сез күрмәгән чыгарылышларны карар өчен менә дигән вакыт. Аккаунтларыбызда укытучылар һәм мәктәп турында кызыклы язмалар, комментарийлар калдырыгыз. Барысы да вакытлы чагына, монсы да узачак. Риваят буенча әлеге гыйбарә Соломон патшаның балдагына язылган булган. Барысы да узачак, ә без чыдамрак һәм көчлерәк булачакбыз. Без моңа ышанабыз. Киләсе очрашуларга кадәр.